Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Бәләкәй балалар өчен гадәти булмаган күңел ачулар, Азатлык мәйданындагы ясалма таулар чыннан да куркынычмы? Фейерверклар һәм салютлар контроль астында. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре пиротехника кибетләре буенча рейд үткәрде. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 97 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 12 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 25 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 12680 очрагы теркәлде. Аларның 10594 терелгән, 20се узган тәүлектә. 2021 елның 1 гыйнварыннан кибетләр һәм базарларга карата санитар-эпидемиологик таләпләргә кагылышлы яңа кагыйдәләр үз көченә керә. Шулай итеп, киләсе ел башыннан каз һәм үрдәк йомыркалары, яшелләнгән бәрәңге һәм эше алынмаган балык белән сәүдә итү тыела. Моннан тыш, эше алынмаган кош-корт, пычрак кабыклы йомырка, өйдә әзерләнгән ризыклар һәм киселгән карбыз кавыннар сату рөхсәт ителмәячәк. Шул ук вакытта базардагы сәүдә нокталарында кояштан, яңгырдан саклану өчен зонтлар урнаштыру мәҗбүригә әйләнә. Павильоннарның сәүдә залларында яраклылык вакыты чыккан ризык шундук алынырга яки сатуга яраклысыннан аерып куерылырга тиеш булачак. Шулай ук 1 гыйнвардан тәмәке тартучыларга да яңа чикләүләр белән очрашырга туры киләчәк. Тәмәке тарту урыным дигән язу беркетелгән махсус урыннардан башка медицина учреждениеләрендә, сәүдә нокталарында, база һәм складларда тәмәке тартырга ярамаячак. Предприятие җитәкчеләре бинада янгын хәвефсезлеге инструкциясен һәм тәмәке тарту тыелу турында белдерүләр элеп куярга тиеш. Исегезгә төшерәм, 2013 елдан илдә уку йортлары, мәдәни, спорт, дәүләт органнары, социаль хезмәтләр күрсәтү учреждениеләрендә балалар уен майданчыкларында, пляжларда тәмәке тарту тыелды. Вокзал, аэропорт, диңгез һәм елга портларынан исә 15 метр ераклыкта гына тәмәке кабызу ярый. Бәләкәй балалар өчен гадәти булмаган күңел ачулар социаль челтәрләрдә Азатлык мәйданындагы боз тауларының туп-туры тимер коймага таба алып баруын күрсәткән видео урнаштырганнар. Бу корылмалар балалар өчен чыннан да куркынычмы? Тулырак безнең сюжетта. Бу видео язманы чалларның берсе социаль челтәрләрдә урнаштырды. Мондый тау куркынычсызлык техникасын ничек үзе алган дип аптырый видео авторы. Ну вот такая вот горочка. Упирается в забор. Следы есть, как кто-то докатывался. Непонятно, врезались, нет. Көндез хәлләр алай куркыныч күренми. Балаларның күбесе таудан коймага кадәр барып җитә алмый. Коймага кадәр берничә метр кала буз салынган урын тамамлана. Ата-аналар сүзләренә караганда, алар тауны куркыныч дип санамыйлар һәм балаларын тынычлап буз корылмасында уйнарга җибәрәләр. Маленькие они не докатываются. Это большие уже взрослые докатываются. Да нет, она не такая уже крутая, чтобы сильно ударить. Не травмируются они все равно. Горка не такая крутая, до туда не доедут. Тагын бер экстремаль күңел ачу урыны урман күңеле янындагы яр буе паркында урнашкан. Беренче карашка бузга алып баручы агач тау борылмалары белән куркыныч тудыра кебек, әмма монда куркынычсызлыкка җитди карыйлар. У нас 2 человека стоят наверху, один внизу. Смотрим за безопасностью. Как бы детей отправляем. Здесь человек, бывает, иногда встречает. Кышкы күңел ачулар травматология пунктларына китерергә мөмкин. Медицина хезмәткәрләренә көненә 70-80 бала мөрәҗәгать итә. Кама балалар медицина үзәге табиблары сүзләренә караганда, соңгы вакытта бирегә мөрәҗәгать итүчеләр саны артмаган, ләкин җәрәхәтләр кышкы төргә алмашынган. Ушибы и растяжение связок. Это вообще травмы, чаще всего встречающиеся. И здесь не исключение. Но когда падают дети, тогда и позвоночник травмируется. Особенно если это падение на ягодицы или на спину. Тогда бывает повреждение позвонков. Уже были позвонки, повреждения уже были, да. Кышкы чорда җәрәхәт алу куркынычын киметү өчен табиблар дөрес аяк киеме сойларга киңәш итәләр. Кышкы спорт төрләре белән шөгыльләнгәндә саклагыч чаралар, терсәкне һәм тезне саклаучы махсус әйберләр, шлемны кулларга кирәк һәм баланы чаңгыда тимер аякта чанада куркыныч чуарга өйрәтү мөһим. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Фейерверклар һәм салютлар контроль астында бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре пиротехника сату нокталарын тикшерделәр. Шулай ук санкцияләнмәгән сәүдәне ачыклау буенча рейд
Хлопушкалар, петардалар һәм бенгалютлары сотыларга мөмкин булган сәүдә нокталары контрольда тотучылар исемлегендә беренче булып тора. Здравствуйте. Профилактический рейд проводится. Вы видите, хлопушки ничего не продаете. Знаете, что нельзя? Знаем. Рейд кысаларында төсле утлар һәм башка шундый бәйрәмне бизәү әйберләре сату урыннарында да зур игътибар бирелә. Сыйфатсыз продукция теләсә кайсы вакытта янгынга китергә мөмкин. Ишек алдында бәйрәм салюты исә чын коралга әвереләчәк. Янгын сөндерүчеләр сүзләренә караганда, еш кына кешеләр үзләре гаепле. Петарда һәм салютлардан файдалану өчен мәҗбүри шартларның берсе аларны тигез тотрыклы өслеккә кую. Шулай ук кар булуына шарт һәм аларны махсус майданчыкларда гына кулланырга кирәк. Әмма күпләр бу кагыйдәләрне утәми. Хоть будем знать, где можно это взрывать, где нет. Конечно. А Новый год будете покупать? Нет, мы никогда не покупаем. Нам и так весело. Да. Ну уж маленькие хлопушки-то уж. Все равно детишкам, мы же в деревне живем. Бүген Комсомол базары территориясында фейерверкларны санкциясыз сату очраклары ачыкланмады. Тик гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре сатучыларга тагын бер тапкыр инструктаж үткәрделәр. Янгын куркынычсызлыгы таләпләре һәм хокук бузулар өчен штрафлар турында искәрттеләр. Административные штрафы на граждан во время особо противопожарного режима предусмотрены по части 2 статьи 20.4 от 2000 до 4000, на должностных лиц от 15 тысяч до 30 тысяч, на юрлиц от 200 тысяч до 400 тысяч. Мы у нас как администрация хотим вам оставить память про мер пожарной безопасности при использовании пиротехнических изделий. Хорошо. Размножьте, оповестите всех, потому что посмотрели. Мы ежедневно делаем обход. У нас есть охрана, которая тоже следит за этим. У нас есть 2 павильона, один из них продукты питания, другой вещевой рынок. Ни в одном из них пиротехнических изделий не продается. Бүген Татарстан территориясында 10 гыйнварга кадәр гамәлдә булган янгынга каршы режим 1-3 класс куркынычы булган пиротехниканы куллануны тыя. Бәлик булмаган балалар тарафыннан пиротехник эшләнмәләрдән файдалану ачыкланган очракта ата-аналарга 2000 сумнан алып 4000 сумга кадәр штраф яный. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә эчрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Компания «Татагрегат» осуществляет ремонт и балансировку любых карданных валов. Телефон в Челнах 21 13 15. «Татагрегат» – надежное решение. Массажное кресло Ямагучи X создано, чтобы полностью изменить представление о массажных креслах. Первое в мире кресло с двойным массажным механизмом. Система сканирования, графеновая технология прогрева. Ямагучи. Touch of the future.